Нәүрүз мәбәрәк бат. Иртәгә бөтен дөньядагы төрки халыклар кышны озату, язны каршылау бәйрәмен билгеләп үтәчәк. Нәүрүз сүзе яңа көн дигәнне аңлата. Бу бәйрәм көн белән төн тигезләшкән чорга туры килә. Кайбер илләрдә ул дәүләт бәйрәме итеп кабул ителгән. Биредә ул язны каршылап, язгы керешләре алдыннан үткәрелә торган халык бәйрәменә әйләнгән. Нәүрүзне безнең халкыбыз да бәйрәм итә. Мәктәп һәм мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләрендә балалар катнашында Нәүрүз бәйрәмнәре үткәрелә. Безнең Чирү төркеме Алсу балалар бакчасында узган Нәүрүз бәйрәмендә булып кайтты. Яз килә, кояш нурларын сибә. Нәүрүз мәбәрәк булсын. Ел сайын уздырыла торган Нәүрүз бәйрәме бу елда Алсу балалар бакчасында гөрләп узды. Татар милли киемнәре кигән малайлар һәм кызлар кышны озатып язны каршы алды. Гырыф-гадәтләребезне искә төшерү, яшь буында рухи байлыкны баету максатыннан оештырылган бу бәйрәмгә балаларның ныклап әзерләнгәне күренеп тора. Кыш китә, яз килә, үрдәк белән каз килә, Нәүрүз бәйрәме килә, безнең җырлысы килә. Нәүрүз килде, тиз килде, Нәүрүз килде, яз белән муллык килде, яз белән кирлек килде. Балалар халкыбызның онытылып барган зәңгәр чәчәк, Кәрия Зәкәрия, Шума үрдәк, Шума каз уеннарын уйнады. Театрлаштырылган тамаша, кытлау сүзләре, күңелле җырлар, такмаклар, күмәк биюләр белән үрелеп барды. Балаларның матур җырларын, шигырьләрен тыңларга Нәүрүзбикә белән Шүрәле дә килгән иде. Нәүрүзбикәгә азрак ачуланып алган Шүрәленең сабыйлар белән уйнагач күңелләре күтәрелеп китте. Кечкенә генә булсалар да нәниләр татар халкының борынгы бәйрәме Нәүрүзнең бар нечкәлекләрен ачып бирде. Безнең төрки бабаларыбызның онытыла барган бәйрәмнәре, аларның гырыф-гадәтләре бүген яңадан әйләнеп кайта башлады. Көн белән төн тигезләшкән вакытта әби-бабаларыбыз язны, Нәүрүзбикәне каршылаганнар. Бу көнне үзләренең матур теләкләрен Нәүрүзгә әйтеп калдырырга тырышканнар. Менә без бүген балалар белән дә элеккеге гырыф-гадәтләрне яңартырга тырыштык. Инде Нәүрүз булгач бүләксез буламысың? Аның төп сые яз кояшы кебек майда ялтырап пешкән коймак. Бәйрәм узагында Нәүрүзбикә дә балаларына коймак белән сыйлады.